Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал хәерле кич, бүгін булачак темалар хакында кыскача. Татар теле дәүләт теле. Как может быть государственный язык добровольным? Это нигде в мире такого нет. Татар телен укытуны саклау буенча Рөстәм Миннеханов нәрсә тәкъдим итә һәм парламент нинди фикергә килде. Дәүләт советы сессиясеннән Айзат Шаймардан. Татар телен сурнашәләр. Һәр кешенең теләге булса, кичкенәдән бирле. Ул татар теле бик тә кызык. Минем дусларым татарлар, мин алар белән татарча сөйләшәм. Башка милләт вәкилләренә татар телен белү нигә кирәк? Гүзәл Әлимова сорашты. Караклар машинаны тимер акча белән аша. Социаль челтәрдә таралган хәбәр дөресме? Руслан Хсендинов тикшерде. Яңакүнәр авылында яңа салынган юл ни өчен халыкта борчу тудыра һәм бүген биредә ни өчен казу эшләре алып барыла? Каналлары бар име, та каналлар ишелде менә юлны күтәрткәндә. Арча районыннан бу хакта тулырак Нияз Рахман. Татар теле дәүләт теле һәм ул ихтияри рәвештә генә укытыла алмый. Республиканы киеренкелек чигенә китергән тел мәсьәләсе буенча бүген президентыбыз Рөстәм Миннеханов үзенең катгый фикерен дә җиткерде. Ни өчен законнар бу статусны сакламый соң, нигә прокурорлар артыгын җибәрә һәм бу хәлдән чыгуның нинди алымнары да бар. Бүген дәүләт советы сессиясенең көн тәртибенә повесткадагы түгелә халык сораган мәсьәлә чыгарылды. Татарстан җитәкчелеге һәм депутатлар нинди фикергә килгәнен исә Айзат Шаймарданов ишетте. Дәүләт советы сессиясендә тел мәсьәләсе алдан көн тәртибенә кертелмәгән булса да, татар җәмәгатьчелеге моны таләп итеп килде. Мөрәҗәгатьләр, имза җыюлар, интернетта таләпләр һәм флешмоблар. Иртәнге сәгать 8-дә бер төркем татар яшьләре дәүләт советы бинасы каршына җыелды. Флешмобта йөзләгән кеше Тукайның "И туган тел" җырын башкара. Аларга депутатлар да кушылды. Соңыннан узган һәр депутатка әлифба китабын тараттылар. Парламент эчендә интрига ахыргача сакланды. Беренче итеп тел мәсьәләсен депутат Разил Вәлиев күтәреп чыга. Сайлаучыларыбыз хәтта тел мәсьәләсендә республикада референдум үткәрүне таләп итәләр. Без депутатлар мондый шартларда авызыбызга су кабып, гаҗәпләнеп баш чайкап кына утыра алмыйбыз. Разил Вәлиев артыннан тагын бер төркем бу мәсьәләнең башкаларыннан да мөһимрәк икәнен раслый. Алар татар телен дәүләт теле буларак мәктәпләрдә мәҗбүри укытуны саклап калырга кирәк ди. Татар телендә укыту мәсьәләсендә безнең бүтән чигенергә хакыбыз юк. Тел бетсә, милләт бетә. Рима Ратникова исә укытучылар мөрәҗәгатен укый. Шунда татар теле дәресләре кимүдән 2800 мөгаллим эш урынын югалтырга мөмкин. 400-дән артык имза торган мөрәҗәгать парламентка юлланган. Кайбер районнарда прокурорларның гамәлләреннән чәчләр үрә торырлык ди укытучылар. До 22 часов ночи им звонят из прокуратуры, не только предупреждают, но и пугают административными и даже уголовными делами. Уважаемый Ильдус Саетович, ведь вы подтверждали не раз, что претензий к языковому законодательству у вас нет. Или это прокуроры на местах позволяют себе такие бесчеловечные перегибы? 2 месяца находимся самостоятельно наедине с этой проблемой. И какой был вот такой серьезный повод для того, чтобы коренным образом в течение недели изменить полностью все то, что у нас сложилось в образовательных организациях на протяжении многих лет. Татар телен укыту бәхәсләр дә уятып алды. Николай Рыбушкин килеп чыккан вазгыятта гаеплене прокуратурадан эзләмәскә чакырды, әмма шунда ук каршы җаваплар да ишетте. Почему наш закон не работает? И как получилось так, что в нашем законе об образовании, об обязательном изучении нет ни слова? Ни в одном законе Российской Федерации и в Конституции нет о добровольном изучении языков. Ни в одном законе. Вы знаете? Николай Николаевич, не виноваты, поскольку весной прокурор Республики Татарстан, уважаемый Ильдус Саидович, говорил, что нарушений законов образования, противоречащих федеральному законодательству, в Татарстане нет. Это на самом деле так. Озак көттермәдә президент барлык бәхәсләргә нокта куя. Рөстәм Миннеханов тел мәсьәләсе буенча катгый сүзен әйтте. Мы вернулись в 90-е годы. Рөстәм Миннеханов сүзләренчә татар теле тирәсендәге бәхәс хәзер милләтара низак чыгару хәлендә. Сәяси оппозиция вәкилләре исә моннан файдаланып калырга ашыга. Но как может быть государственный язык добровольным? Это нигде в мире такого нет. Если есть это в мире, покажите добровольно. Значит, я обращаюсь, Ильдус Саидович, к вам, как прокурору республики. Ведь по большому счету я вам говорил, если у вас есть претензии, обращайтесь ко мне. Вот привлекайте меня, привлекайте Мухаммедшин.
Но зачем директоров школ терроризировать? И если вы дали предписание, ну зачем? Это же наши люди. Ну как можно вот таким образом работать с людьми? Директора школ – это интеллектуальный потенциал нашей республики. В преддверии выборов, когда все выборные процессы проводят наши школы, директора, мы создали некий вот такой, или специально это делается. Татарстан прокуроры Илдус Нафиqov bugun javob qaytarmadi. Prezident esa o'z so'zini davom etib, hozir federal o'zak bilan сөйләшүләр баруын, республикада хәлне тотрыкландыруның барлык юлларын эзләүләрен ассызыклый. Создали рабочую группу, правительство и сегодня работает. К сожалению, Министерство образования Российской Федерации не отреагировало, но сейчас у нас идет конструктивный диалог. Если мы сегодня еще на заседании Государственного Совета будем нагнетать эту ситуацию, она вообще... Я считаю, что в рабочем порядке мы должны отработать с Министерством образования наши вопросы. Потом мы доложим перед уважаемыми депутатами. Если у нас не получилось, мы скажем, что у нас не получилось. Минтимер Шәймиев таптыраштан ни өчен 25 ел эшләгән законнар хәзер бөтен укыту системасының астын өскә китерде дип президентның хуплап ул яңа тәкъдим ясый. Быелгы уку елын ничек бар шулай калдырырга. 25-летие Конституции Татарстана в этом году. На будущий год 25-летие Конституции Российской Федерации. В той и Российской Конституции, и Татарстанской Конституции безупречно написаны соответствующие статьи. Мы, соблюдая эти статьи, 25 лет работали. Какая необходимость в течение учебного года наскоком, я не знаю, какие мотивы, даже не вникая в них, это аморально. Значит, покушаться сейчас, как говорится, на весь воспитательный, учебно-воспитательный процесс. Татар теле саклап калу һәм аны өйрәнү, белү өстендә безнең укыту дөресен әйткәндә инде менә программаларыбыз башка әле ясыйсы адымнарыбыз алар үзенә тартырга тиеш балаларны. Депутатлар таралды, әмма тел мәсьәләсе ачык калган кебек сессияда әле ябык дип игълан ителмәде. Рөстәм Миннеханов тәкъдиме белән татар телен укыту мәсьәләсен депутатлар башка вакытка кичектерде. Президент моны Россия Мәгариф министрлыгы белән сөйләшүләр тәмамлангач фикерләшергә кирәк дип саныйм. Шуңа да якын көннәрдә бүгенге сессияның дәвамы буларак Дәүләт Советы яңадан җыелачак. Татар теле буенча фикер алышып, үз позициясын җиткерер өчен. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Сессия тамамлануга исә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин журналистлар белән очрашты. Тел мәсьәләсен хәл итү өчен бер атнадан бер айга кадәр вакыт кирәк булачак. Шуннан соң тулы составта Дәүләт Советында сессияның дәвамына яңадан җыелырга планлаштыралар. Всякое будет решено, как мы настаиваем. Я уверен. Другого пути нет. Речь может только идти о методике его преподавания по категориям и об объемах преподавания, не более. Об обязательности языка, преподавания государственного объявленного языка на базе Российской Конституции и в нашей Конституции, которую мы приняли на год раньше, мы, я думаю, добьемся и решение будет найдено. Не беспокойтесь. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, Татарстанда яшәүче милләтләр илдәге төп тел рус телен укырга тиеш. Бу намус эше. Алар шулай итә дә. Рус теле һәм әдәбияты буенча бердәм дәүләт имтиханын 72 баллга тапшыралар. Бу күрсәткеч буенча без Мәскәү өлкәсеннән соң икенче барабыз диде ул. Татар теле мәсьәләсеннән тыш бүген Дәүләт Советы сессиясендә барлыгы 34 сорау күтәрелде. Төп мәсьәлә киләсе елгы бюджет проекты. 2018 елда республиканың казна чыгымнары 230 миллиард сумга җитәчәк, кытлык исә 6 миллиард сум. Бер сәгатьтән артык фикер алышканнан соң депутатлар бюджет проектын беренче укылышта хуплый. Киләсе сессиядә халык ышанычлары үз тәкъдимнәрен дә кертәчәк. Конечно, бюджет – это бюджет возможностей, бюджет финансового расчета и экономической ситуации налоговой базы нашей республики. Предлагается принять в первом чтении с поправками до 7 ноября. Биш ай хезмәт хакы ала алмыйлар, хәҗәткә яшиләр. Әгәрҗенең Нарат авылы халкы бүген кемне күбрәк кызганырга да белми. Үзләренме, фермада ашарына булмаган сыерларнымы, әллә инде абзардагысына печән булыр дияр идең дә, пай җиренә дигәнен дә бирмиләр халыкка. Ничек шундый көнгә калганнар соң тулырак, Гөлнар Сайфетдинова.
Ферма терлекләре бүгенгә кадәр көтүдә 160 баш сыер үз көнен үзе күрә. Сатырга булмагач чыгарабыз пока. Сатырга нишәп әзерләмәдегезме? Әле әзерләп маташалар да әзерләп бетерелмәләр. Бызаулар кытылды диләр, аларны икенче филиалга күчергәннәр, хезмәткәрләр әлегә эш урынына тугры. Буш кышлайбыз инде, кая барасың? 5 ай менә акча бергәндә юк. Без яшәйбез инде, яшәйбез. Алмаган кешеләр бар бит, безнең миндәш бар, ирле катыны берсе амбарда эшли, берсе фирмада эшли. Бер тиен акчалары юк, бүгенге көнне ипи алырга, шәһәрдән абайларын кайтканын көтәләр шул ипи алырга. Булганын сатып бетерделәр, тикшерүче юк. Барып тулы техникага кайткан алар. Пенсиядә булган өлкәннәргә дә бу хәл тынгы бирми. Хезмәт хакы ала алмаган эшчеләр хәзер үзләре кибеткә бурычлы. Пай җиренә биргән ашлыклары күгәрә, әпшәнне гомумән бирмәгәннәр. Масуда бит шабылмаган. Тәсәкәйм бисен уланың. Ана бит ике посадка арасында ята шабылмаган пишән. Безгә ничек яшәргә белмәймен инде. Ярый без сөт акчасы белән торабыз. Әгерҗе агрофирмасының эш ширкәткә бергә июнь аеннан түләнмәгән 40 миллион сум бурычы җыелган. Җитәкче хезмәткәрләрен дә безне дә һаман вәгъдәләр белән сыйлый. Бу атна азагына инҗирагы инде киләсе атнага көтәбез инде безнең үзебезнең аласы акчаларны. Бу инде аласы акчалар безнең үзебезнең тарафтан түләнгән налог на имуществодан җыелган 5 кварталныкы 37 миллион һәм дә инде түләп барган кредитларыбызның Малышны ферма төзегән кредитларыбызның 17 миллион акчасы. Бу акчаларны алып бетерсәк, киләсе 10 көн эчендә безгә бу акча җитә, октябрьне барысында ябып бетергән. Әле ел башында гына шушы ук оешма хезмәт хакы буенча бурычларны каплаган була, прокуратура тикшерүеннән соң. Прокурор тикшерүләр нәтиҗәсендә республиканың 41 авыл хуҗалыгы предприятиесендә хезмәт хакы буенча бурычлар булуы ачыкланды. Гомуми сумма 60 миллион сумнан арта. Прокуратураның чаралар күрүе нәтиҗәсендә Апас, Азнакай, Аксубай, Буа, Әгерҗе районнарында бурычлар кайтарылды. Тик ни өчен шушы хәлгә җиткерәләр, халык шуны аңламый. Бурычлы булырга яләнгән җитәкче бу юлы хезмәт хакын эшкә прокуратура алынганча капларга ышандыра үзе. Гөлназ Сайфетдинова, Рамил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Яңа юл салалар, әмма рәхәте булмый. Арча районы Яңа Кенәр авылында юл бурылышының биеклеге йорт кыймалары белән бер тигез килеп чыккан. Шул сәбәпле җирле халык яз килүен борчылып көтә, чөнки су басасы көн кебек ачык бит. Алар хәзер эшчеләренә юл булсын дип түгел, кушылганга эшләп китәләр дип зарлана. Ни өчен авыл җирлеге һәм төзүче оешма халык фикеренә колак салып тормаганын исә Нияз Рахман үзләреннән сорады. Монда каналлары бар, име та каналлар ишелде, менә юлны күтәрткәндә. Яңа Кенәр авылының пионер урамында яшәүче Илгиз Салихов яңа салынган юлны йөртү өчен куркыныч дип саный. Пенсионер сүзләренә караганда, аны төзегәндә якын тирәдә торучылар фикерен бөтенләй искә алмыйлар. Хәзер монда җыелган су кая китәчәк ди Илгиз Салихов. Хәзер аның өй янәшәсендә асфальтны кисеп плита салалар, чөнки моннан газ турбасы үтә икән. Шуңа да суныкын бердә урнаштыру гомумән мөмкин түгел ди хезмәткәрләр. Ләкин халык зары әле моның белән генә тәмамланмый. 2 көн үтмәде, бу асфальтны кисеп ташладылар да. Фердинанд Ибрахимов җирле хакимияткә хат юллаган, дәгъвалар шактый ди ул. Проектны алай утверждать итәргә тиешләр түгел, потому что проект ясалганда обязательно исәпкә алына халык куркынычсызлык. Яңа Кенәрдә салынган әлеге юлны якынча 70 сантиметрга күтәргәннәр, барлык таләпләрне башкарып, ләкин шунсы хикмәт бүгенге көндә авыл халкы исә бу яңа юл шактый тарды һәм моннан тыш биредә тиешле юл билгеләре дә җитми икән. Мен оныкларымны бакчага йөртәм, иртән кешкә 2 оныкны коляска белән шушыннар төртеп менәм, төртеп кайтам, ул инде әйтеп бетергесез. 60 сантиметр түбән юл. Иту. Әнә баба йөри 95 яшьлек. 95 яшьлек аңа врачлар килгәли. Ә моннан врачлар ничек төшәләр? Әлеге проблема хакында җирле үзидарә вәкилләре белә булып чыкты. Тик безнең кулдан килә торган эш түгел ди алар. Аларның үз таләпләре бар. Аларга менә проект документация белән кирәк. Аларга юл төзү буенча проекты бар. Алар проектны күтәреп килгән уже. Без аны уже үзгәртә алмыйбыз проектны. Бу юлларны Татавтодорның Арча филиалы оешмасы салган. Быелның август аенда түшәлә асфальт юл япмасы. Ничек кенә булмасын, без аны түбәнәйтә һәм су торбаларын куя алмадык ди оешманың баш инженеры, чөнки таләпләр катыгый. Аннан бара кабель связи, югартырга ярамый, угроза замерзания газопровода диләр барымы? Шуңа күрә инде мин уйлыйм, скорее всего, монда насыпны биектеге төшермәгәннәр, то есть отметка җирнең отметкасын аскарак төшермәгәннәр. Юлда тиешле булган билгеләрне җирле үзидарә вәкилләре алдагы 2 атна дәвамында урнаштырырга вәгъдә итә. Район хакимиятенә хат юллап бу эшне башкару мөмкин икән. Халыкка исә ут йотып яз җиткәнен көтәргә кала. Турбалар куелмау аркасында су басу ихтималы бар. Арча районыннан Нияз Рахман, Марат Сәйдгараев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Шәфкать туташлары Конгресска җыелды.
Шәфкать туташы ул һәр вакытта дагы пациентның хәлен белергә тиеш. Алар турында авырулар фикерен Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Жанжаллы Матильда экраннарга чыкты. Вся критика, которая была, она, в общем-то, не соответствует. Беренчеләрдән булып Матильданы Альбина Сылгареева карады. Татарстан нефть һәм нефть химиясе тармагы компанияләре продукция җитештерү күләмен 2% арттырган, нефть чыгару, каучук, минераль ашламалар һәм техник углеродлар җитештерү үскән. Республиканың зур предприятиеләре бюджетка 44 миллиард сум күчергән. Иң югары финанс күрсәткечләр исә ягулык тармагына туры килә. 9 айга нәтиҗәләрне бүген Татнефтехиминвест холдинг утырышында да ясадылар. Шулай ук Түбән Камада металл каркаслар заводы төзелеше, сәнәгать иминлеге өчен мәгълүмати технологияләр һәм юридик хезмәтләр проектлары тәкъдим ителде. Моннан тыш нефть-газ химия тармагы өчен кадрлар әзерләү мәсьәләсе дә карала. Президент Казан милли тикшеренү технология университетына исә махсус белем бирү программасын эшләү бурычы куйды. Киләсе елга ашлама белән ярдәм нинди булачак? Бүген игенчеләргә шул турыда мәгълүмат җиткерделәр. Менделеевский районында Россия күләм конференция үтә. Туфракны уңдырышлы итүдә тагын нинди яңалыклар барсын? Тулырак Илшат Аюпов. Аммоний заводының Россияда аналоглары юк. Тулык эшне эшли башлаганнан соң, ул 1 ел эчендә миллион тонна чимал җитештерә. Аммиак, метанол, селитр, карбамидның берничә төрен чыгара әлеге комбинат. Элек чимал Самар өлкәсе Башкортстаннан сатып алынган булса, хәзер заводның үзендә ясала. Карбамид мәсәлән, басуларны ашлау өчен киң кулланыла. Биредә аны дөнья стандартларына туры китереп, шундый гранул хәлендә җитештерәләр. Мондый хәлдәге ашлама туфракта озаграк саклана һәм уңыш өчен күбрәк файда бирә. Карбамид товарный, значит, марки АБ. АБ маркалы карбамид җитештерә безнең комбинат. Тәүлегенә 2000 тоннадан артык ясыйбыз. Азот ашламаларының уңыш алудагы файдасы хакында конференциядә сөйләштеләр. Анда республиканың барлык районнарыннан тыш якын-тирә республикалардан да игенчеләр җыелды. Шешүлек җирләрен ашламалар белән дөрес сугару хакында галимнәр дә үз фикерләрен җиткерә. Агымдагы ел уңышына һәр гектарга 65 килограмм исәбеннән ашлама кертеп ирешелгән. Авыл хуҗалыгы министры белдерүенчә, киләсе елда да шуннан ким булмаска тиеш. Елы сәеррәк берникадәр ашлыгы бар, бәясе юк дигән кебек, хуҗалык җитәкчеләре белән сөйләшү ул кадәр җиңел булмас. Әмма ләкин барыбер да исән кешегә киләсе елга да уңыш кирәк, шуңа күрә инде бәя түбән булуын сәбәп сылтавы белән ашлама куллануны киметергә ярамый дип әйтәбез. Республика игенчеләренә дәүләт ярдәме дә күрсәтеләчәк. Киләсе ел уңышы өчен 1 миллиард сумнан артык ашлама бирелә. Тик 1 гектарга тиешле күләм өчен бу гына аз. Калганын хуҗалыклар үз хисапларына сатып алырга тиеш. Менделеевский районыннан Илшат Аюпов, Альберт Шәфигуллин, Яңа гасыр каналы. Машиналарны тимер акча белән ачалар. Социаль челтәрләрдә каракларның шундый яңа җинияте турында хәбәр таралды. Угрылар 5 сумлык акчаны автомобильнең ишек тоткасына кыстырып калдыра һәм сигнализация эшләгәнен боза. Төнлә исә машинаны урлап китә диләр, ләкин соңрак бу хәбәрнең дөреслеккә туры килмәве дә ачыкланды. Татарстанда тимер акча белән бер генә автомобиль урлау очрагы да теркәлмәгән. Башка темаларга исә авыруларны дару гына түгел, ачык чырай, тәмле сүз белән дәвалаучылары бүген Казанга Россиянең 1000 шәфкать туташы җыелды. Илкүләм конгресста әлеге персоналның түбән хезмәт хакы турындагы зорларын ишеттеләрме? Авырулар үзләре шәфкать туташлары эшенә ниндирәк бәя бирә соң? Тулырак Фәрүзә Мәҗитова. Алиса Зәйнетдинова Казанның 7-нче номерлы хастаханәсендә 3 ел шәфкать туташы. Яшь кенә булса да эшен белә. Һәр кешегә җай таба диләр аның турында. Бик әйбәт медсестра. Йомшак, очень чувствительная. Уколларды ясы авырттырмыйча гына. Балаларның йөзендә елмаю булса, алар авыртмаса, без бик шат инде. Әгәр дә алар минем хәлем яхшы дип безгә әйтсәләр, безгә иң зур әйбер. Операцияләрдән соң авырулар нигездә шәфкать туташлары кулында. Ничек яхшы карасалар, кеше шулай тиз тернәкләнә ди. Казанның баш хирургы. Хирургические операции проведены. Ни өчен дигәндә дәвалауның хирургия өлеше эшләнгән, авыруның аякка басуы шәфкать туташының дөрес итеп каравыннан да тора. Ак халатлы туташларның һөнәри дәрәҗәсе югары, ләкин бүген алар җитешми. Бүген 7-нче хастахана шәфкать туташларына эш урында берничә кешене дә аштырырга туры килгән, чөнки хезмәттәшләре эшкә килмәгән. Алар Корстыңга бөтен Россия шәфкать туташлары съездына җыелды. Монда 1000нән артык делегат хезмәт мишкәлекләрен уртага салып сөйләшә.
Ә шәфкать туташларының үзләрен борчыган көнүзәк мәсьәлә ул хезмәт хакының түбән булуы. Уртача 10-12 мең. Аны арттыру буенча эшлибез дип белдерде Конгресста катнашучы Россия сәламәтлек саклау министрлыгы вәкиле. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көннең төп темасына яңадан кайтыйк әле. Берәүләр туган теленнән баш тарткан вакытта, икенчеләр аның сәгатьләрен арттыруны сорый, ә өченчеләр тагын бер тел белүнең зур байлык икәнен үз үрнәге белән исбатлый. Рәхәтләнеп дуслары белән татар телендә аралашалар. Башка милләт вәкилләренә татар телен өйрәнүгә ни кирәк соң? Бу хакта Гүзәл Алимова. Салкын карга басып алсу килә, үзе көле, үзе сөйкемле. Бу алсу түгел, бу Анастасия, рус гаиләсеннән. Мәктәпкә кергәндә бер кәлимә татар сүзе белмәгән. Хәзер үзеңне сатып җибәрә дип шаярта укытучылары. Башкалар белән бер рәттән сүз төркемнәрен дә өйрәнә, диктантлар да яза. Диктантны язды инде ул име, һәм анда безнең бер хота китте, бер орфография хота, ул ң хәрефе. Рус теленә дә диктант язганда, мин мәсәлән җыны койрыгын ясап куя алам. Ләкин менә татар теле диктант язганда, мин җының койрыгын язырга онытам кайвакытта. Әти әнисе бер ара татар авылы мәктәбеннән күчерергәме дип тә уйлый башлый, әмма кызларына сайлау хокукы бирәләр. Каршы килдем. Монда инде укытучылар да бик таныш, үземнең классташларым, дусларым. Башта урта. Баш кайчан авырта? Кайчан давление күтәреләме? Авыруларын ярты сүздән аңлый, кемнеңдер йөрәге авырта, кемнеңдер башы. Вьетнам кызы һәрберсенә дәва таба. Әти әнисе монда күченгәч татар гимназиясендә укыган. Миңа татар теле эштә бик булыша, чөнки күп пациентлар, әбиләр, бабайлар татар телендә сөйләшәләр, татар телендә генә сөйләшәләр, һәм мин аларны аңлыйм. Мин 2нче татар кызлар гимназиясендә укыдым. Александра Степанова да татар телен мәктәптән үк белә, гимназиядә татарча иншалар язарга яраткан. Рус филологиясендә укыса да, төркемдә татар телен иң яхшы белүчеләрдән санала. Хәзер инде үзе 2 бала әнисе, кызын да татарча өйрәтә. Хәзер мин тәрҗемәче булып эшлим, һәм мин инглиз теледән рус теленә, рус теледән инглиз теленә тәрҗемә итәм. Туган якка юл тотынман, туган як. Иң гүзәл газиз якка, туган як. Дуслары белән татарча аралашудан тыш, ул әле рәхәтләнеп татар җырларында башкара. Репертуар бай. Мин әле тагын күбәләк җырлый беләм. Мин эхсез матур кызлар беләм, алмагачлары һәм башкалар. Яңа Гасыр каналы алып баручысы лицейда математикада укыта. Милләте буенча әрмән. Туган телен белән русча сөйләшә, инглизчәсе дә начар түгел, татарчаны мәктәптә өйрәнгән. Булганнан бар да була. Хәзер мин сәләттә эшлим, һәм мин анда балалар белән татарча сөйләшәм. Телләр белгән илләр гизгән диләр халыкта. Тагын бер өстәмә тел белү ул кешене байыта гына, бигрәк тә рухи яктан. Моның шулай икән, без бүген сюжет геройлары белән аралашкач тагын бер кат инандык. Гүзәл Алимова, Әмир Залюшев, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген жанжаллы Матильда фильмы прокатка чыкты. Алексей Учитель төшергән картинага каршы булучылар Казан кинотеатрларына да янаган иде. Күрсәтсәгез, үттертәбез, кешеләр зыян күрәчәк дип. Фильмның беренче көне башкалада ничегрәк үтте соң? Бу турыда Татарстан хәбәрләренең кичке 9-нчы яртыдагы чыгарылышында карагыз. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Очрашырбыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Һава торышы. Һава торышының иганәчесе сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы шкаф-купе ясап бирә. Шкаф-купеның үҗде проектын китерү һәм җыеп бирү бушлай. Бардык октябрь аенда гына ДМ паролен әйткән очракта шкаф-купегызга өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Данил Мастер, Казан, Восстание урамы 23-нче ел. Казандагы телефон 2 167 166. Ә хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Яндекс Погода сервисы мәгълүматына ышансак, иртәгә көн якын чыгышта. Бөгелмә баулы азнакайда кар көтелә. Төнлә 5 градус салкын, көндез 1 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Алабугада булытлы һәм карлы. Төнлә 5, көндез 2 градус суык. Төньякта Минзәлә, Әгәрҗе, Мензелевскида булытлы булачак. Шулай кар булу ихтимал. Төнлә 4, көндез 1 градус салкын. Төньяк көнбатышта Арча, Кукмара, Балтачта шулай карлы. Төнлә 6, көндез 2 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Литралида алмашынча булытлы һава.
вакыты белән кор булу ихтимал. Төнлә 5 көндез 1 градус суык. Үзәктә чистай нурлы Токсубайда шулай вакыты белән генә кор көтелә. Төнлә 5 көндез 1 градус салкын. Алда көннәрдә бераз җылыта, ләкин шулай ук явым төшемле. Сезнең игътибарга янә бер файдалы мәгълүмат. Һава торышына игътибарчысы компрессорны дагы Мегамебель. Ул шәһәрнең иң зур җиһаз кибете. 200 төрле компания җитештергән җиһазлар 4 катта тәкъдим ителә. Рәхим итегез. Машина кую өчен уңайлы урыннар. Компрессорны дагы Мегамебель. Казан, Сибирь тракты 34. Мегамебель на Компрессорном. Самый большой мебельный центр города. Мы заморозили жаркие цены. Квартиры от 1 миллиона 700 тысяч рублей. Акбарс недвижимость. 295 77 77. Топшурный игъначысы ООО «Акбарс недвижимость». Казанның популяр торак комплексларынан 1 700 000 фатирлар тәкъдим итә. Барлык мәгълүматны 295 77 77 номеры буенча яки Акбарс сызыкча дом.ру сайтынан белергә була. Башкалабыз Казанда шулай ук кор явачак. Төнлә 5 көндез 1 градус суык. Көн чыгыштан талган җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 81%. Магнит бураны көтелә, сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Сезнең өчен янә бер файдалы мәгълүмат. Бакирова шифаханасы республикада гына түгел, шулай ук бөтен Россиядә дә танылган. Биредә ел сайын 17 меңнән артык кеше сәламәтлеген ныгыта. Шифалы үләннәр, балчык белән дәвалау, тәҗрибәле табиблар һәм кунакчыл хезмәткәрләр сезгә сәламәтлегегезне ныгытырга ярдәм итәр. Наконец-то я приехал в Бакирово. Райский уголок. Татарстанская Швейцария. Слов нет. Питание чудо. Шведский стол. Комфортные переходы. Мацеста и грязи делают чудеса. Бакирово. Наш санаторий.